Исәнмесез, хәерле кич. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Күзләрегездән күрәм, атна буе мине сагынып көткәнсез. Менә ул мин. Ә минем артта топ клип тапшыруның чираттагы чыгарылышы һәм өр-яңа клиплар. Кыш җитте бит, дуслар. Тиздән яңа ел. Чыршы куйдыгызмы әле? Менә шул сорау белән резидентларыбызга да мөрәҗәгать иттек. Җавапларны бергәләп тыңлыйк. Ни кызганыч, топ клипнең кагыйдәләре шундый. Бер резидентыбыз белән хушлашабыз. Әлеге клипне тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап китик. Аякларыңнан көлеп, гел елмаеп йөрисең, ничек кенә сүзләреңне сөйләп белеп сөйлисең, тырышасың, булышасың, күңелең иркен синең. Апамның бәхете булды, Аллага шөкер деймен. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Берсе китә, икенчесе килә. Тапшыруның өр-яңа клибын каршы алыгыз. Әсир итәсеман, бар җир шарын, барлыгы галәмнең. Син елмайсаң, җылы җилләр исер, иркәләрләр сыйпап чәчемне. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Күкне ярып, кошлар очкан чакта, дулкынлана диңгез сулары, гүя ярга хисләр ташып тора, искә алсам бергә чакларны. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Күннәр яшьлек узып бара, карамыйм мин узган елларга. Алда юллар, алар үргә аша, син елмаеп чыксаң каршыма. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Шатландыр син бәгыркәем мине.
Киләсе резидентыбыз Алмаз Хасанов яңа елны туган ягы Башкортстанда каршы алырга планлаштыра. Чыршы бит ул яңа ел символы. Әлбәттә түрдә ул булачак дип белдерде җырчы егетебез. Егетнең коды 191. Еш күрәм сине төшләремдә, Кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, Искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, Искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, Белмим инде, нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, Белмим инде, нишләрсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сабырлыгым сорап Ходаемнан, туктатмадым киткән чагында. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын да. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын да. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагыш уты булып ягылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган.
Альбина Килзияровда яңа ел хисе бар. Ел сайын мөгъҗиза кебек каршы алам. Гадәттә без яңа елны Илнурның әти-әнисендә каршы алабыз. Аларда ел сайын чын, исе аңкып торган чыршы бизибез диде Альбина. Turmuş olay kırılgan Xuday babay bizge parlar jibergen Uçraşsınlar, tabışsınlar Yaratışıp kavuşsınlar Bәхетләре үз қолында деген Туй, туй, туй Тәрәзәңне ашып қой Туй құты кірсін әр бір өйге Теләкләрен әйтеп қой Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, туй, туй Тәрәзәңне ашып қой Туй құты кірсен әр бір өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп қой Йөрәкләр типсен мәңге бергә Җирдә сезне фәрештәләр җыраштырган Йылдызлар һаваларда кавыштырган Мәхәббәтне нык саклагыз Бәхетләрне югалтмагыз Гомер елын бергә тигез атлагыз Туй, туй, туй Тәрәзәңне ачып куй Туй котылы килсен һәр бер өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, туй, туй Тәрәзәңне ачып куй Туй коты кирсен һәр бер өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Җирдә тормыш шулай корылган Xuday babay bizge parlar jibergen Сине минеке җаным диеп Мин синеке ярым диеп Яшәгез сөеп сөелеп диген Туй, туй, туй Тәрәзәңне ачып куй Туй коты кірсен һәр бер өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, туй, туй Тәрәзәңне ачып куй Туй коты кірсен һәр бер өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, туй, туй Тәрәзәңне ачып куй Туй коты кірсен һәр бер өйгә Туй, туй, туй Теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Йөрәкләр типсен мәңге бергә Белмәгәннәр өчен чыршы сайларга өйрәтәм. Барасың базарга, чыршы сатучы янына киләсең дә чыршыны иснәп карыйсың. Ылыс исе килсә, димәк, бу чыршы. Аларга була. Ямле төркеме кызлары да шулай сайлаганнар дигәнә. Аларның клибын бергәләп карап китик. Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан
seni koyan. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan. Can dostayım insan doğaş sen koyan. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan. Unda uymak da bana kıymakmış da beriş olacak. Can kızkayım insan doğaş sen koyan. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan. Can kızkayım insan doğaş sen koyan. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan. Динар Рафаэл Латыповлар шыршыны ишек алтында урнаштыралар. Шын шыршы алып кайтабыз, матур итеп төрле уенчыклар белән бизибез. Яңа ел хисе ноябрьдә ук барлыкка килгән иде инде. Ләкин шыршыны бизәргә ашыкмыйбыз, диде Динар Латыпова. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkman Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de
житсе де, ömür ütse de, şanlar düşse de, üzüngdü suyem, kartlık jitse de. Киләсе резидентыбыз Айгөл Бариева яңа елга чыршы бизәмәгән әле. Ул булачак, ясалма булырмы, чынмы әлегә әйтә алмыйм. Ләкин асты тулы күчтәнечле, хатлар белән тулы чыршы бездә булачак диде җырчы. Yazmıştan zarlanabız, oğuşlarını sani yalgıştan aklanabız. Uzağım mürelep aylar, yıllar, mizgiller, yaşı anlayırız şu biz mengelik tügüller. Uzağım mürelep aylar, yıllar, mizgiller, yaşı anlayırız şu biz mengelik tügüller. Байлык дейбіз, хамман тұрмыш қуабыз, сүйі үзіліп, бәқіт үзіліп, яшәу тәмін тұябыз. Ұзағым мүрләп, айлар, йыллар, мезгілләр, яши аңлайбыз шул біз мәңгілік түгілләр. Ұзағым мүрләп, айлар, йыллар, мезгілләр, яши аңлайбыз шул біз мәңгілік түгілләр. Туған белән бик қадірләп вақытны, яшигәлі дөньяларда бүліп қойды шатлықны. Ұзағым мүрләп, айлар, йыллар, мезгілләр, яши аңлайбыз шул біз мәңгілік түгілләр. Ұзағым мүрләп, айлар, йыллар, мезгілләр, яши аңлайбыз шул біз мәңгілік түгілләр. Яши аңлайбыз шул біз мәңгілік түгілләр. Мәңгілік түгілләр. Зинирә белән Ризатта да яңа ел кәефе әлегә юк икән. Ә менә кызлары Айгизәдә яңа ел хисе бөтен гаиләгә җитәрлек. Ул кыш бабайны да көтә, әти-әнисенең өй түрендә чын чыршы бизәүләрен дә сораган. Кыш бабайдан нәрсә сорыйсың дигәч, кыз ике дә уйламыйча акча дип җавап биргән. Менә молодец, акча булса, курчакны үзе дә ала бит ул, ә? Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта биклен. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ордырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазима бір қызы, жыршыға оқу қозанда. Ерте қатырлайым яны? Николап, собайында отыра? Гитарың ол да кеттік. Сан кеттік? Исіңдәме, майының ол кешелері Таныштық біз сенің білән, истәме Yol boyunda uğraştık
seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Eh yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Göresin mi irikemiz sirinlerini Şeşekte bayılda Zata bara bizni gümür boyuna Қолыбызда қабат шешектері Атлыйбыз бірігелеп Нинди рәхәт бәхетебіз түгерек Eh yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Eh yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Eh yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Бұлғар екен бұлғаны бәхетіке Biz yaratkan appak sirinler Eh yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğlu köngüller Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Bulgan iken bulganı bäxetike Biz yaratkan appak sirinler Biz yaratkan appak sirinler Диана Тажидинова да яңа ел хисе беренче салкыннар, беренче кар белән барлыкка килә. Шыршы куябыз, ләкин ясалманы. Мәшәкате дә әз, эффекты да күбрәк ди җырчы. Килешәм Диана, аның ылысларын җыйганчы чәчләрем агара. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез Фанис Фернандович. Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен. Güller bulab üser idem, şiller bulab iser idem. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idem. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Фәнис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны.
bilmeysin sen Gözlerimden görmeysin sen Yüreğine de bulsa da Düşüme girmeysin sen Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Hayalımda sine girdim Kirek tügel mina güden Kanadılanıp yerimi köpten Gönlükten seni köten Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Вот это я понимаю, современный подход. Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Ömürge saklı gale Келесі резидентimiz Илсаф яңа ел хисе барлыкка килде ди. Кар бар, суыклар башланды, тагын нәрсә кирәк инде ди ул. Әле менә чыршы куярга планлаштырып йөрибез. Моны агачка табыну итеп кабул итәргә кирәкми, бу бары өйдә бәйрәм хисе тудыру өчен генә дип уртаклашты ул. Dün parasın yırtıp şaba poyuz Aşkına ol senin yanına Vagonlardan alda yürek şaba Dikkatine karşı algına Vagonlardan alda yürek şaba Dikkatine karşı algına Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bäxit iline taba sina kaytar yollarımda Şakırımlarını sanap şaba poyuz Kara şiller bilen uzlaşır Yazma şillerine karşı tarır Senin yanına kayıp barışır Yazma şillerine karşı tarır Senin yanına kayıp barışır Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bäxit iline taba sina kaytar yıllarımda
minseyu kanatında. Yeşil otlar yana bәхет diline davasına kaytır yıllarımda. Jillerde yaşamalga tiksina senin yanga minseyu kanatında. Yeşil otlar yana bәхет diline davasına kaytır yıllarımda. Yeşil otlar yana bәхет diline davasına kaytır yıllarımda. Быелны, Алла берсә, яңа елны яңа фатирыбызда каршы алырга планлаштырабыз. Шыршы билгеле булачак. Аның астында бит әле улларыбыз өчен Кыш бабай бүләкләр дә калдырырга тиеш дип уртаклашты Алсу. Фазлыевлар гаиләсе ясалма шыршы урнаштырачак. Бер-ике атна өчен генә шыршы кисү кызганыч диялар. Бабай, ни өчен безнең авылны байлар сәрдәрәне дип атаганнар? Ne işin mi? Şol tarixlardan күренә синең атамаларың, мираска бай син авылым, кадерле туган ягым. Dünyanın bir pişmağında Cennettey tabiatlı Tuğan avluğa mehabbet Bilep algan yürekini Bayılar sərdigenim, bulunlarda güllərik, canlar şifa dava bilen nur zile şişmelerik. Bayılar sərdigenim, sinde yaşlık izlerim, bağlar şahның soğmakları, her günün azizleri. Şifışmez iniş boyunda ziriklerlik şavlavın, sağlıp koydam tuğan avlım, dağlı ormanlarım. Bir yıl ası su boyunda Üsken dal direkleri Ovalımның saf havası Kütere küngüllerini Bayılar serdigenim Bulunlarda güllerin Canға şifa dava bilen Nur zile şişmelerin Bayılar serdigenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahның soğmakları Her kimnin azizleri Ömürge sinde bitter şalkım İti kişiler avlı deyip Batırga birdir hakkım Menip zərə taularına Küş alam sina qaytqaş Tuğan avlını unutmay Yaşıkşı əydə yaqtar Bayılar sərdigenim Bulunlarda güllərin Canğa şifa dava birən Nur zile şişmələrin Bayılar sərdigenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahның soğmakları Her günün azizleri Bayılar sərdigenim Bulunlarda güllerin Canğa şifa dava bilen Nur zile şişmelerin Bayılar sərdigenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahның soğmakları Her günün azizleri
Дилә Нигъмәтуллина да яңа ел хисе бүләкләр ала башлагач кына уяна икән. Ә чыршыны без гадәттә декабрьнең 1нче атнасында бизәп куябыз. Әле бит кызымның Кыш бабайга хат та язып саласы бар. Кыш бабай матур гына чыршы төбеннән хатны алып, бүләкне китереп куяр дип көтәбез. Карале, син анда күзәтәләр. Көзгімнен инде бик күптән, елмаюлар нуры китми, йөрәк моңа тулып, гашык булып, тик син диеп яши. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сине сөйми мөмкин түгел, карашыңнан эреп төшәм. Бәхет касәсеннән әкрен генә тамчы-тамчы эчәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сөюең турында сырап, чәчәкләрнең таҗын өзмәм. Болай да билгеле, син минеке, бер кемгә дә бирмәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Белсәң иде җаным, өзелеп сагынам, өзелеп яратам. Чолпан Юсупова яңа елны ел сайын көтеп ала икән. Шуңа күрә дә чыршы алар инде ноябрьдә ук урын ала.
Ясалма шыршы бизибез, ләкин үйгә исе таралсын өчен кечкенә генә шыршы ботакларын кертеп куям дип уртаклашты Чулпан. Табигатькә дә зыян китермисең, өйдә дә ылыс исе бар. Менә бит. Яз günlerine Uluya müzdep Akışlar kaydı Sin gitken yoktan Selemlerini Alar etmiler Mina yıraktan Mina yıraktan Hadi bata şeşekler üzdün üzgen şeşkeler şingillerinde koydur eldik kütken ümitler sündelerinde sündelerinde şeşekler Qabatı terilir Qaydu xəbəri Sindən kilgəşdə Kütkən ümidlər Qabatı yanları Sine gürgəşdə Sine gürgəşdə Kütken ümitler Qabatı yanları Sizini gürgəşdə Sizini gürgəşdə Sizini gürgəşdə Sizini gürgəşdə Рамил Хайридиновның яңа ел кәефе ноябрь аенда ук барлыкка килгән. Балаларым бу бәйрәмне зарыгып көтеп ала. Шуңа күрә шыршыны күптән куйдык дип уртаклашты җырчы. Егет өчен 195 коды ярдәмендә тавышлар юллыйбыз. Хит парадыбызның 3нче урынын каршы алыгыз. Борын заманда түгел, 21-нче гасырда яшәгән ди бер егет. Казан арты, Кырлайда ук дисезме? Юк шул, нәкъ Казан үзәгендә. Институтта укыганда ук яшьтәшләреннән гыйлеме белән аерылып торган бу егет китаплар укырга яраткан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган.
әллә шуңамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан, хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән, ә анда яшәүләре бик рәхәт. Zınatırını məhəbbət kütkənləri Məhəbbətin tabalmışa var gümür itkənləri Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ O ərsiz yigitni işitməzdən zindanğa zatığız. Yep yaş geliş yalğız gına Dünyanı kütkənləri Məhəbbətin tatmışa dünyadan kitkenləri Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Əgər də birər tılsım bilən məni şok qıttıralsan, qısımını sına verəm. Патшадан мондай әмір алып, егет хафаға түші. Әкият бит бу дип, үзен тынычландырып та карый. Шулай булып чыга да, монда нәрсә генә эшләсәң дә, барысы да кулдан килә бит. Ә күңеле үзенә урын таба алмыйча, патша кызын сагына. Таң атты гына дигәндә, башына бер уй килә. Сөйләп китимме? Юк, туктале. Үз күзләрегез белән күреп калыгыз. Аннары булмаганны сөйләмә дип теңкәгә тиярсез. Valla bulur var da bulur məhəbbət tapılır mı? Məhəbbətsiz bu dünyada yaşav rahat bulur mu? Var şulusları var ələ, dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ, dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var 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 ələ Гаиләдә чыршы бизәүче ролен мин башкарам диде Ли Шамсина. Кечкенә вакытта мәктәптә ясалган уенчыклар белән бизи идем. Хәзер күбрәк кибеттән алынган мишуралар, уенчыкларга өстенлек бирәм ди җырчы кызыбыз. Ли өчен 197 коды белән тавышлар юлларга онытмагыз. Көмеш медаль иясен карап китик.
шын ерек назыла миңа нурлы кояш күзләрең өлешемә тиген көмеш болдай татлы сүзләрең сине уйлыйм көмешем бит син бәгырем син бәгырем бірге болыйк сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин Koyumda tilekte sevimni yo'g'altmaman saklarman min yürekte seni o'ylayman көмешем bitsin bäg'erimsin bäg'erim birga bo'laylik seni o'ylab yanam min seni o'ylayman min seni o'ylab yanam min seni o'ylayman min seni o'ylab yanam min seni o'ylayman min seni o'ylab yanam min seni o'ylab yanam Сөмбел Билаловда яңа ел кайфы әлегә юк. Ләкин ул яңа елны ярата. Чыршыны да үзе бизи икән. Чыршыны кулдан ясалган, бала чактан калган уенчыклар белән бизәргә яратам, диде җырчы. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә беренчелекне яулаган клипны бергәләп карыйбыз. Sağınadım dip Allah'sın kışıp kına Emmine şoşı şotlağımdan yerimin ışıp kına Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Mehabette yubara Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Yanlarımda bulmağanda Sin her vakit uyumda Sin biteminim yüreğimde Suyu diyen jırımda Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Mehabette yubara Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Mehabette yubara Sen ol meni turmushimda bek baxt
Дуслар, исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыгыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында һәм 1320 номерына топ клип дип башлап җырчының кодын юллагыз. Хит парадыбызда кемнең беренчелек яулавын бары тик сез генә хәл итәсез. Рәсми сайтыбызга кереп, үзеңә ошаган клип өчен тавыш җибәр. Ә бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.